Bizning проблема татарлар, biz ассимилируемся. Менә безнең күп браки, менә ул турында без тоже яшьләргә әйтәбез. 20 ел без яшьләргә әйтәбез. Ничек өйләнгәндә никях, кайчан никях ярый укырга, кайчан ярамый. Татар кызлары белми намазга барганда менә нарощенные ресницы, тырнаклар, олар тоже ярамай. Менә без 20 ел татар кызларына сөйләйбез. Безнең наколка бик восточный хәзер кызлар ярата, тәндә иероглифы, Кораннан, накорку, менә бик пропаганда зур Мәскәүдә. Менә без үләбез, безнең татар кызлары наколка белән җөрегә тиеш түгел. Безнең татар җегетләргә, во-первых, ул шамай. Во-вторых, оннан соң олар аны алганда үзеннән бик зур наркозлар белән, медицина, операция белән практически bütün кызлар наколканы берничә җылдан алалар. Но алар хәзер аңламай, что алар кирәкми аны ясарга.